Впервые за 4 года преступность пошла на убыль. Из года в год продолжает уменьшаться число убийств и покушений на убийство, умышленных причинений тяжкого вреда здоровью, разбоев, грабежей и ряда других значимых преступлений. Узган ел дәвамында халык иминлеген тәэмин итүгә көн саен 1800 хокук сакчысы чыгарылган. Алар күңел ачу урыннарыннан алып транспорт, сәүдә нокталарына кадәр кизү тора. Нәтиҗә буларак 187 мең беркетмә төзелгән. Ялган ковид сертификатының 48-ен әйләнештән алганнар. Всего в прошлом году органы внутренних дел раскрыто более 23 тысяч уголовно наказуемых деяний. Былтыр 23 мең җинаятьчен тикшереп, аларны ача алдык. Соңгы елларда без тулысы белән үк булмаса да, авыр җинаятьләрне ачуны 100%-ка җиткерә яздык. Үтерү очраклары 98%-та ачыклана. Бу соңгы 26 елдагы иң югары күрсәткеч. Охшаш саннар көчләү, талау һәм урлаулар, фатир басу очракларына туры килә. Дәүләт хезмәтләрен күрсәтү буенча килгән 2 миллион 200 мең гариза карала. Дөресенә менә интернет һәм IT тармак хокук сакчылары өчен бош бәләсе дә булып тора. Халыкның банк карталарыннан акча салдыру, хәтта финанс оешмаларының үзләреннән урлау. Соңгы 5 елда мәгълүмати технологик юл белән кылынган җинаятьләр саны 3 тапкырга арткан. Аларны ачыклау ширек процент кына. Рөстәм Миннеханов бу эштә һәр яклап ярдәм кирәклеген искәртә. Большую роль играет финансовая грамотность и информированность населения. Министерство образования, Министерство цифры и Татмедиа следует активизировать работу в данном направлении. Здесь это наша работа правительства. Нәкъ менә интернет аша яшьләрне деструктив агымнарга җәлеп итәләр. Күллият, вуз шәкертләрнең үч алу максатыннан җинаять юлына басуларын булдырмый калуда яшьләр эшләре, мәгариф министрлыклары эшне көчәйтергә тиеш дип саный президент. Ә интернет киңлекләрендәге вазгыятьне күзәтүне федераль иминлек хезмәтенең арттыруы зарур. Самое серьезное внимание необходимо уделить борьбе с экстремизмом. Особое опасение вызывает у нас вопрос вовлечения молодежи в деструктивные группы, в том числе в сети интернет. Ички эшләр министрлыгына хокук сакчылары җитми, кадрлар кытлыгы 12%. Сәбәпләрнең берсе түбән хезмәт хакы диелде. Ну как же 33 тысячи, значит, заработной платы полицейского. Что мы хотим? Нам надо, я обращаюсь к главам, нам надо создавать условия, чтобы люди работали, пришли. Это никто же вам людей не перевезет. Там, в Альметьевск, Менделеевск. Надо какие-то социальные вопросы решать. Вообще, это общая наша задача. Это не только задача полиции. То же самое вот мы по Национальной гвардии тоже обсуждали. Эта работа очень важна. Артем Хохорин үз чиратында Имин шәһәр программасы буенча ишек алларын төзекләндергәндә видео күзәтү системасын да өстәргә тәкъдим итте. Кеше йөзен тануга корылган алгарыш исә җинаятьчене тиз арада ачыклауда алыштыргысыз булыр иде. Республика юлларында иминлекне тәэмин итүдә борчу ята. Былтыргы фаҗигаләрдә 313 кешенең гомере өзелгән, 15 балалар. Гыйнварда да җитди хәрәкәтләр күп иде. На самом деле мы уже не только в желтой, красной зоне. Я не пытаюсь кого-то обвинить, но может и истечение обстоятельств, но как бы ни было, это общая наша работа и комиссии по безопасности движения, и наши муниципалитеты, все мы за это вместе с тобой ответственны. Алда торган зур бурычлардан халыкара кунаклар катнашында узачак Идел буе Булгарында ислам динен рәсми кабул итүнең 1100 еллык тантаналарын үткәрү. Казан саммит, ЮНЕСКО чаралары, волейбол, су спорты буенча дөнья чемпионатлары аларны иминлекне тәэмин итеп уздырып җибәрүдә шулай ук хокук сакчылары осталыгына таяналар. Радик Гыймаев, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы.